Эшне башлар өчен, щебенкалар кайтарыр өчен, ташлар кайтарыр өчен сорадык разрешение. Барысы да закон негізінде эшләнгән, тик 18-70 йортында яшәүчеләрдән парковка өчен штраф түләтмәкчеләр. Бәрәңге белән капчыклар, иске җиһазлар, велосипедлар, янгын сүндерүчеләргә эшләргә комачаулый. Ни өчен инспекторлар белән рейдка Гүзәл Шихапова чыкты. Стәлләр юк иде. Без үзебез как бы горничныйлардан сорап алып стәлләр кертеп куйдык бүлмәләргә. 53-28 йортында янган шәһәрдәшләр тормышына үз кагыйдәләрен кертте. Алар хәзер өйләренә кайтырга курка. Авыру киртә түгел, үзенчәлекле балаларны тормыш дәресләренә өйрәтәләр. Вот опять штраф пришел. Это уже неоднократно. 18-70 йортында яшәүчеләргә атна сайын автомобильләрен тиешсез урында калдырган өчен штраф килә. Машина кую урынын шәһәрдәшләр үзләре ясаган. 3000 сум акча җыеп таш кайтартканнар, 14 автомобиль сыешлы парковка булдырганнар. Чтобы во дворах как бы было место проездом спецавтомобилем, не захламлять дворовые проезды, чтобы была свободна дорога. Для этого мы вот решили сделать здесь стоянку, чтобы разрядить как бы. Парковкага инде 3 ел аның законлы булуын дәлилләүче документлар да бар. Әмма 1 айлык автомобиль хуҗаларына штраф кагазлары килә башлаган. Эшне башлар өчен, щебенкалар кайтарыр өчен, ташлар кайтарыр өчен сорадык разрешение. Безгә әйттеләр, можете эшләргә, эшләрегез. Шуннан менә шушылай 14 машинага урын ясадык. Һәм менә ход Новиковтан начальника МКУ менә ул ход җибәрә, что безнең бу килешенгән исполком, жилком сервис һәм безнең йортта яшәүчеләр арасында безнең килешү бар. 18-70 йортында яшәүчеләр белән участок инспекторы аңлашырга теләми. Безнең сорауга да башкарма комитетка мөрәҗәгать итегез дип кенә җавап кайтарды. Комсомол районы хакимиятендә дә штрафлар турында беренче ишетүләре. Да, действительно, жилкомсервисом, генеральным директором еще был Николай Григорьевич. Здесь все это мы рассмотрели. Они аккуратненько, значит, засыпали эту землю, придомовую территорию, и организовали стояночку на 14 машин. Да, здесь есть недопонимание начальника опорного пункта, мы с этим вопросом разберемся, и жильцы как ставили, так и будут ставить машины. Хәзер парковка проблемасын Комсомол районы хакимияте хәл итәргә алынды. 18-70 йортында яшәүчеләр автомобильләрен элеккечә үзләре ясаган парковкага куюны дәвам итәчәк. Штрафларны дөрес түгел дип табу турында да мәсьәлә хәл ителә. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. Вы знаете, что в тамбуре нельзя оставлять коляски, вещи различные? Шкафы. Ну, а куда нам выносить это что? В своей комнате должны хранить. 23-10 адресы буенча Тулай торак бинасы урнашкан. Һәр хатта тамбурда җиһазлар, аяк киемнәре, кәнәфиләр тора. Бүген янгын күзәтчелеге инспекторлары һәм участок инспекторы торак йортларга рейд белән чыкты. Балконга охшаган эвакуация юлларында кибәргә керелгәннәр. Фатирга сыймаган барлык җиһазларны чыгарып куйганнар. Янгын сүндерүчеләр өчен бу киртә гади генә капчык та ут сүндергәндә комачаулык итә, алтынга тиң вакытны ала. При тушении пожаров не раз сталкивались с такими захламлениями на путях эвакуации, что мешало людям безопасно и быстро эвакуироваться со здания. Также для распространения огня по этим лестничным клеткам, все, если они загораются, было проблематично. Шәһәрдәшләр фатирлар кечкенә артык әйбер сыймайды. Әмма кисәтү ясаганнан соң тамбурны һәм эвакуация юлларын җыештырырга сүз бирделәр. Кисәтүне тыңламасаң штраф салулары бар. Беренче тапкыр аның күләме 1000 сумнан 2000-гә кадәр. Вот у вас заставлено тут, коляска стоит, это ваша? Нет. А чья это коляска? А диваны вот? Диван моим, я только вот переехала. Вы переехали? А вы знаете, что в тамбуре нельзя оставлять диваны, коляски? Кай чакта күршеләр белән уртак мәйданда кыйммәтле предметлар да калдыралар. Җәен шәһәрдә подъездлардан велосипедлар урлау очраклары арта. Быел барлыгы 97 ике тәгәрмәчле транспорт урланган. Рейд вакытында әлеге велосипедларның хуҗаларын табу кыен, әмма югала калсалар шундук полициягә гариза язалар. Белгечләр велосипедларны, коляскаларны тамбурларда, подъездларда һәм балконнарда калдырырга киңәш итми. Өстәвенә, мондый йозакларны ачуы җиңел.
Велосипедларын кайберәүләр бернинди саклау чараларын күрмичә подъездда калдыра. Әле кичә генә полиция хезмәткәрләре Зәп бистәсендә яшәүче 19 яшьлек шәһәрдәшне тоткарлады. Ул 4 велосипед урлаган. Яшь егет аларны 2-3 мең сумга сатып та җибәргән. Белгечләр милекне подъездда калдырмаска киңәш итә. Югалмый да, комачауламый да. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Татар-информ татар телендә Татарстанда татар доменында беренче яңалыклар сайты эшли башлады. Моңа кадәр Татар-информ мәгълүмат агентлыгында хәбәрләр рус теленнән тәрҗемә ителеп бирелсә, хәзер редакция мөстәкыйль эшли. Көн саен 60лап яңалык бирелә. Версия шулай ук социаль челтәрләрдә дә урын алган. Киләчәктә аны WhatsApp аша таратуда күздә тотыла. Галина Николаева 53-28 йортында яшәгән, шартлау һәм янгын нәтиҗәсендә аның 3 бүлмәле фатирына зыян килгән. Хәзер шәһәрдәш ире, улы, кызы һәм оныгы белән КамАЗ кунакханәсенә сыенырга мәҗбүр. Монда барлык шартлар да бар, әмма үз фатирыбызга кайтасы иде, ди Галина Николаева. Ул көндә йорты янына барып йөри. По сей день не сделан подоконник. Вот. Не сделано толком нам двери. И сейчас я вынуждена просто уже заменить их сама. Последнюю пенсию сняла, которую копила на зубы. И все в окна сейчас вкладываю. И буду еще полгода платить рассрочку эту. Потому что так сразу не возьмешь эти окна. Представитель от власти говорил, что в принципе уже можно жить, но пока въезжать еще, пока никто не осмеливается. Вот, то есть, потому что много чего не доработано, лифт неизвестно будет, не будет. Комнату мы все освободили, коридор весь, то есть, потому что пришлось освобождать там, чтобы укрепление делать. Вот, пол, линолеум нам пришлось убирать тоже полностью, чтобы там, весь в трещинах. Вот, то есть, продолжаются работы. Кире үз фатирларына кайтуны көтүчеләр биредә бик күп. Кунакханәдә вакытлыча фатирсыз калган тагын 100дән артык кеше яши. Бигрәк тә балалы гаиләләргә авыр. Өстәлләр юк иде. Без үзебез горничныйлардан сорап алып өстәлләр кертеп куйдык бүлмәләргә. Светильникны сатып алдык тоже, чтобы яктырак булсынга. Йөрергә читен инде авыр. Подземкалардан чыгарга керек күпме. Барырга 15нче мәктәпкә кадәр. Зыян күргән шәһәрдәшләрнең сораулары күп. Алар белән даими җыелышлар үткәрелә. Кичә алар беренче тапкыр йорт янында түгел, Нур яшьләр үзәгендә очраштылар. Әмма әлегә күп сорауларыбыз җавапсыз кала, ди 53-28 йортында яшәүчеләр. Есть неопределенность. Вот по квартплате, да, вот, то есть квадратный метр уменьшается. Вы же опять не сказали, по какой цене будете учитывать их. То есть как будете возвращать те квадратные метры, которые... Я пока не готов вам ответить, я не знаю. У меня было совершенно простецкое окно поставили. Обычный 2 стекла, профиль, наш, по-моему, вообще татарстанский. Җыелышта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары 18 фатир хуҗасы инде бүген үк үз өйләренә кайта ала дип белдерде. Тик шәһәрдәшләр моңа каршы. Алар йортта яшәү куркыныч дигән фикердә. Почему нам Богу иметь? Почему? Ведь какая-то сумма, есть же сумма на это, есть сумма, правда? Почему мне должны какой-то стол тумбы, какой-то письменный стол со стулом, потом что еще, шкаф двухстворчатый? Для чего? Какая-то сумма, есть же, дайте мне эту сумму. Я пока сама, может быть, себе куплю. Просто кровать куплю нормально спать, чтобы на ней. Шәһәрдәшләрнең тәкъдим һәм сорауларын искә алырга ышандырдылар. Наил Мәгдиев 53-28 йортындагы фатир хуҗалары беренче салкыннарга кадәр өйләренә кайтырга тиеш дигән күрсәтмә бирде. Айгөл Юнусова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 8 сентябрьдә бөтен Татарстан буенча пенсия фонды идарәсенең кайнар элемтә телефоны эшләячәк. Акция финансистлар көне уңаеннан оештырыла. Бу көнне иртәнге 9дан кичке сагат 4-кә кадәр пенсия түләүләренә кагылышлы сорауларны белгечләргә җиткереп булачак. Кайнар элемтә өчен телефон номерын экраннарда күрәсез. 3-нче буын университеты яна ишекләрен ача. Өлкән буын компьютер нигезләрен бушлай өйрәнә ала. Шулай ук сәламәт яшәү рәвеше, хокук һәм финанс белеме буенча да курслар ачыла. Гаризаларны пенсия фондының клиентлар белән эшләүче бүлекләрендә һәм яшәү урыны буенча башкарма комитетларда кабул итәләр.
Куртки, пальто, ветровки. Все в 2-3 раза дешевле, чем в обычных магазинах. Оптовые ярмарки России. Со 2 по 10 сентября Экспо Кама. Изге Курбан бәйрәме уңайыннан килосы нибары 299 сумнан суытылган сөякле сары эте һәм Пестриченко кошчылык фабрикасыннан килосы 119 сум 90 тиеннән суытылган хәләл тавык бутлары акция 6-сыннан 12 сентябрьгә кадәр. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 7 сентября в ДК КамАЗ. Мы сможем приготовить кекс в микроволновке. Это очень просто, даже для маленьких детей. Бу рецептлар гади, шулай да церебраль параличыннан интегүче сабыйларга барысы да зур тырышлык аша килә. Әмма малайлар һәм кызлар булдыра ди ресторанның су-шеф-повары. Сейчас на просторах интернета очень много блюд, которые можно адаптировать для их приготовления, что-то упростить, что-то готовое купить, как бы. И в принципе нет ничего сложного и невозможного, даже очень сложного блюда можно приготовить с этими детьми. ДЦП белән авыручы балаларга ярдәм итүгә нигезләнгән хәйрия фонды мондый мастер-классларны еш уздыра. Бу юлы балалар микродулкынлы мичтә кекс пешерергә өйрәнде. Санаулы минутлар эчендә үзенчәлекле десерт һәм мүк җиләгеннән файдалы морс ясады. Столько вы надавили. Видите, сиропчика сколько получилось сладкого? А вот шкурки. Это вы что, надавили? Да. Научил делать салаты, кексы, торты. А приготовить хочу. Приготовить какой-нибудь суп и какой-нибудь торт еще один. Я в первый раз дома приготовила салат. Вот. Какой салат? Из чего ты сделала? Из помидор и огурцов. Я бы очень хотела заготовить пиццу и торт еще один, другой, уже с тестом. Мне очень понравилось готовить кексик, самый последний, потому что так здорово было перемешивать это все. Доска пачкалась, но мы готовили. Во-первых, дети общаются, это социализация. Они живут в обычной жизни и с этим должны сталкиваться. Во-вторых, начали помогать на кухне. На самом деле мы делаем вместе пиццу, он помогает чистить картошку, морковку. Кайбер балаларның яңа сәләтләре дә ачылды. Тимур Корнев, мәсәлән, үзенең ресторанын ачарга тели, меню әзерли башлаган инде. Вот я лично хочу попробовать приготовить свой личный торт. С чем он будет? Наверняка с шоколадом, потому что я больше всего люблю шоколад. Да, еще пельмени. Пельмени, причем не обычные пельмени, а пельмени с шоколадом. Мастер-класска кадәр балаларны төркемнәргә бүләләр. Ел дәвамында 2-3 группаны ашу серләренә төшендерергә ниятлиләр. Чарада әти-әниләр дә катнаша, әмма алар тамашачы ролендә гына. Төп максат балаларны мөстәкыйльлеккә өйрәтү. Каждый ребенок имеет свои особенности, не зря их называют особенными детьми. Поэтому у нас сейчас в работе сразу 6 проектов, разбитых по возрастному цензу, по функциональным особенностям и по необходимости. Это необходимо для того, чтобы дети могли не только на своих родителей опираться, но и самостоятельно могли приготовить себе какие-то элементарные вещи, продукты и кулинарии. И, соответственно, вот сейчас у нас уже проходит, если не ошибаюсь, по-моему, 5-й или 6-й семинар. Уже с каждым разом у них больше и больше нарабатывается навыков. Алга таба шеф-повар балаларны салатлар ясарга, ашлар пешерергә өйрәтәчәк. Үзенчәлекле сабыйлар приборларны дөрес тотарга, әзер ризыкларны бизәргә, аларны матур һәм дөрес итеп өстәлгә төзәргә дә өйрәнәчәк. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар.
Йомшак туннар озыннары да, кыскалары да бар хәммәк жилетлар. Киров ярминкәсендә һәркем үзенә ошаган, килешкән өс киемен сайлый ала. Биредә мутон, нутри, шешкедән ясалган 1000 ярымнан артык модель сатуга чыгарылган. Үлчәмнәре 38-дән алып 76-га кадәр. Очень большое разнообразие красивых шуб. И очень понравилась вот эта коллекция. Я в восторге. Уже нужно готовиться к новому сезону. Мне все очень нравится. Мне эта шубка очень к лицу. Мне она очень понравилась. И завтра приведу мужа, чтобы он купил мне ее. У нас действуют скидки. Скидки у нас идут на норку до 30%, на мутон до 50%. Также предоставляем рассрочку до года без переплаты, кредит до 2 лет и также есть безналичный расчет. Салкыннарга кадәр бик аз вакыт калды. Йомшак, җылы, уңайлы тун сатып алырга ашыгыгыз. Киров ярминкәсе КАМАЗ мәдәният сараенда 6 сентябрьдән алып 11-нә кадәр иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Агыл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар.